Рудинлов шиптәшләр. РСФСРның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Тукай премиясе лауреаты композитор Рөстәм Яхин җырларыннан һәм романсларыннан төзелгән концертыбызны башлыйбыз. Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов башкаруында берничә әсәр тыңлагыз. Бер дулкын, Гөлшат Зәйнашева сүзләре. Бәрелді күңелгә бер дулкын, хисләрем чайкалып түгелде. Ниндидер бер татлы өметләр яндырып сызлата күңелне. Нинди кеширкәле буятты, тибрәтте яшьлегем гөлләрен. Бүгеннән башлыйм мин ахрысы гомеремнең иң матур көннәрен. Өч кыз. Ринат Харисов сүзләре. Üç kız urmanğa çıqqan, üç kız üç yakqa gitgan, düş o'tkandagi jitgan, ayrılışqan alanga jiyilganlar üç qizda. Birinçisinin uңышы тырыс тулы кура җиләк, икенчесінің уңышы жир җиләге тулы чиләк. Өченчесінің уңышы ике қыңғырау шәшәк, сүз куешкан аланда Егеті бүләк иткән, сүз куешкан аланда. Егеті бүләк иткән. Өмет җыры. Роберт Ахмәтҗанов сүзләре. Язгы бураннар артында Үзенең вакытын ул белә. Яста бар үз юлын, кавышыр көн килер, алмага чәчәккә төренер. Яста бар үз юлын, кавышыр көн килер, алмага чәчәккә төренер. Алда ят һәм бәхет гөлләре, илһамлы мәхәббәт көннәре. Ул безгә бирелгән, шатлыкка терелгән, алда яз көннәре. Яз килә елмая дөньяга, кара төн җиңелеп чигенә.
Тормышым кабатлый, син кеше канатлы, бәхетең ачкычы үзеңдә. Тормышым кабатлый, син кеше канатлы, бәхетең ачкычы үзеңдә. Эмиль Җәләлетдинов композиторның Мустафа Нугман сүзләренә язган ике әсәрен башкара. Ах, тагын янам. Бер таңган кебек булам, анталган кебек булам, басылган кебек булам да, сине уйлаудан сагыштан ачылган кебек булам. Кагылган әйберләргә кагылдым исәгәр, җырларда синең сүзләргә тап булдым исәгәр, бер суынган күңелемә очкын тигәндәй була, җан гөл титкәндәй була, тәннәремне, йөзләремне ялкын күмгәндәй була. Элеккедән дә битәррәк янып килгәндәй булам. Кайнар кан белән тулам, кайнар җан белән тулам. Ах, тагын янам, янам, ничек оныта алам. Ак җилкән. Ак җилкәннәр белән кичеп үтәм, аялымның күксел диңгезен, син яшәгән ярлар ерак микән? Шуна уйлыйм мин үзем, син яшәгән ярлар ерак микән? Шуна уйлыйм мин үзем, таң җилләре чәчләремдә уйный, ак чарлакларда кимәмне беләсеңме икән назлы гынам? Ашкынып сиңа килгәнем. Ялымда язлар чәчәп ата, тибрәнгәли кебек бедрапал, ак җилкәндә як күңелем белән, яннарыңа килә каршы ал. Ак җилкәндә як күңелем белән, яннарыңа килә каршы ал. Күңлем синдә минем. Мустафа Нугман сүзләре. Галина Петрусева җырлый.
kadar nişek bilmedin ben jir yedinde bağrım sin borno kanatlanı birimişlerimde şatlaklarım veren gündü Рөстәм Яхинның ике җырын Рафаэль Ильясов башкаруында тапшырабыз. Мустафа Нығман сүзләре. Скрипкада Шамил Манасипов уйный. Салагыш болыннары. Boylarında salagış bulunları şunda mehabbet yolumuz kuşulgan urunları Gitemin yıraklarga Bağrım hoş, ağlım hoş Min gitemin yıraklarga Bağrım hoş, ağlım hoş Gülde yüzgen akışlarga sıklanıp kara buzdık Akışlar mehabbetine din bulsun bizning dostlar Salagış min gitemin yıraklarga Bağrım hoş, ağlım hoş
китем сине салагы жире шәшәкле боланарыңа кайтып килермен кире Китәмен ерақларға, бәғірім хош, ауылым хош. Мен китәмен ерақларға, бәғірім хош, ауылым хош. Сағыну жыры. Жылы язлар жеткәч, бозлар ағып кеткәч, зәңгәр көккә аққыш ұмтылар. Жәйінің алтаңында yoxlanğan şağında ұшып қанат исән не болар. Жәйінің алтаңында yoxlanğan şağında ұшып қанат исән не Сахраларға шықсам, айран ғана болам. Сұқланамын қышлар таушына. Сен өз ярым білін, сүйген ярым білін. Насип болсын иді таушырға. Сен өз ярым білін, сүйген ярым білін. Насип болсын иді таушырға. Жылы язлар жеткәч, бозлар ағып кеткәч, зәңгәр көккә аққыш ағылар. Әллә аққышларының қанат майын алып, өзім барым екен яныңа. Әллә аққышларының қанат майын
РСФСРның халық артисткасы Мөнирә Булатова башкаруында ике әсәр ишетерсез. Ана теләге, Илсияр Ганиева сүзләре. Вакыт җитте безгә аерылырга, еракларга сиңа китәргә. Ирчекләрен саклап син кайтырсың. Озак әле ләкин көтәргә. Unutma tük күпме аналарны, балалары тезелеп сафларга. Дәһшәт чәчкән утларга керделәр, синең азатлыгың сакларга. Арысландай ирләр җиңү яулап, ут эченнән кабат чыкмады. Алар ятып калган туфракларны, изи таңның көмеш чыклары. Туплар таушы әле тукталмаган, төзәлмәгән әле яралар. Син уяу бул, тыныч йокласыннар. Югалтулар күргән аналар. Син уяу бул, тыныч йокласыннар. Югалтулар күргән аналар. Җырлашы бер иркәм. Сәйфи Кудаш сүзләре. Җырлашы бер иркәм, яшь гомернең сагындырган чагы турында. Мәхәббәтнең беренче гөлләре чәчәк атсын иде җырында. Мәхәббәтнең беренче гөлләре чәчәк атсын иде җырында. Минем күңелем тилергән хисләрнең ялкынына янып исерсең. Сине көтеп тилергән көннәрнең азапларын тагын кичерсең. Җырлашы бер иркәм, яшь гомернең кәүгесе юлар
Біз композитор Рүстәм Яхин әсәрләреннән төзелгән концерт тапшырабыз. Рафаэль Сахабиев җырлый. Син кайда идең? Нәби Дәүли сүзләре. Қайда едің, айларда жүрдің, нешік мен сені көрмедім екен, сен тұрған йұртыны, сенің урамыны, нешік күнәм bilmedim iken. Dünyalar gezdim, zor yollar geçtim, şakırdı meni senin gözlerin. Gitmengini min bilmedim, seni sağındım, seni özledim. Tiksin ağına jırlarmın deyip, min yüreğimde bir jır yürüttüm. Yolda bir günü uçrarsın deyip, ertedeki işin min seni küttüm. Bugün sen benim karşıma geldin, min de bir seni özledim dedin, min de bir seni sağındım dedin, koylarda yürüdün, sen kayda idin, min de bir seni sağındım dedin, koylarda yürüdün, sen kayda idin. Ахмет Исхак сүзләренә язылган җыр «Мин яраттым». Yaratам min яшнәп күкрәвем, Укрый башлый күяш үз күкрәгем. Яратам мин көтмәгәндә чыгып давыл, Арапларның шайкалышып шыгырдавын, Арапларның шайкалышып шыгырдавын. Яратам мин күкрәк куеп шул давылга, бер туктаусыз һаман алга ыргылырга. Даулана башлый шул чак барлык исем, мин давыллы
Жырда чөнки туып үстем, давыллы жырны жырлап кичтем. Бүдірә таулар, Мустафа Нығман сүзләре, Рәмзия Зиннатуллина һәм Наилә Вәлиева составындағы җырчылар дуэты башкара. Композитор Рустам Яхин әсәрләрен Татарстанның атказанган артисты Таһир Яқупов башкара. Ул гына аңлар кебек, Мустафа Нығман сүзләре. Түземен юғалтып көн-көннән, йөрәккә берәр хәл булыр күк, тынгылар белмичә җилкенәм. Күгемдә җемелди йолдызлар, таңнарым алсулы зәңгәрле, тик берәү аңлар күк, миндәге ярсулы хәлләрне. Тик берәү аңлар күк, миндәге ярсулы хәлләрне. Ник болай тезгенсез хисләрем,
Алар тик йөрәккә буйсына, йөрәк көндезен кичләрен үз тиңен эзләнеп юксына. Күгемдә җемелди йолдызлар, таңларым алсулы зәңгәрле, улыгына аңлар күк миндәге ярсулы хәлләрне. Яшьлегем чәчәкләр аткан чак, язларым тик бары 18. Кем икән ул минем сөеклем, әйтегез дусларым, әйтегез. Күгемдә җемелди йолдызлар, таңнарым алсулы зәңгәрле, улыгына аңлар күк миндәге ярсулы хәлләрне. Улыгына аңлар күк миндәге ярсулы хәлләрне. Моңлы гармун. Нәби Дәүли сүзләре. Гармун, гармун, яшьлек юлдашым, син йөрәгемдә сөеп уяттың. Моңланса минем кайгылы башым, җырларым белән мине юаттың. Моңланса минем кайгылы башым, җырларым белән мине юаттың. Айлы бу киштә яңгырый урам, җыр тәрәзәмә килеп кагыла. Мине тыны бүлмәдә ишетеп торам, гармун урамга мине чакыра. Unutmadım min әле ул җырны, тагын күңелдә кузгалды улымың. Алып кил миңа сөйгән ярымны, яшьлек юлдашым, гармун, әй гармун. Алып кил миңа сөйгән ярымны, яшьлек юлдашым, гармун, әй гармун.
Рөстәп Яхин әсәрләрен РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров башкара. Йөрәкләрдән китмәс инде. Рамазан Байтимиров сүзләре. Yüreklerden menge gitmez inde mutlu yıllar pahot yolları tuvar yokka geri kaytmadılar her avalının hukme tuvar yokka geri kaytmadılar her avulunun hukmeulları yepyeşkiga balar mehrum kaldı turmuşunun varlık nazından isimlere heykel kükrəğine avul sayın dizip yazılar. Şalanalar küte yolba qarab olar aman ümit üzmegen aval sayın her bir aval sayın qaytmay qaldı nişe yüzlegen. Altına yürek hiç unutmaz, hiç unutmaz tuğan yirtene kıyaş çıkıp şuşa isimlerine varlık kebek her bir yirtene kıyaş çıkıp şuşa isimlerine varlık kebek her bir yirtene. Күзләрем тик сине эзлиләр. Мустафа Нигъман сүзләре. Бакчага емкірә, хуш исләр бөркелә, сириннәр чәчәккә бүрләнсен. Син сөйгән сириннәр, син күргән сириннәр, күңелемә иң якын бер нәрсә. Син сөйгән сириннәр, син күргән сириннәр, күңелемә
тыңласам, сен барыны уйласам, күңілімде сүрілмәс мұң сары. Қанатлар айрылған, юлыбыз айрылған, біз бірге буларға юк шара. Мин жырлап юанам, гүлләргә күз салам, гүлләрдә юксынма түз диләр. Сызылып таң атқанда, ал шәфәк батқанда, күзләрем тик сине эзлиләр. Сызылып таң атқанда, ал шәфәк батқанда, күзләрем тик сине Ради тыңлаучы иптәшләр, без РСФСРның һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Тукай премиясе лауреаты композитор Рөстәм Яхин җырларыннан һәм романсларыннан төзелгән концерт тапшырдык. Концертта рояль партиясын автор Рөстәм Яхин алып барды.